эфирда уймак тапшыруы һәм аның алып баручысы мин Фирүзә буламын. Дусларым, беләсезме, мин сезнең белән нәрсә турында сөйләшергә телим? Бүген мин сезнең белән Татарстаныбызның иң популяр булган уен төрө турында сөйләшергә телим. Нәрсә дисез? Хоккей? Юк. Хоккей турында башка вакытта сөйләшәбез. Бүген мин сезнең белән көрәш турында күбрәк сөйләшәсем килә. Һәм миңа бүген ярдәм итәчәкләр 151нче мәктәпнең сәләтле, безнең шундый тырыш, спортны сөюче егет-кызлар. Сез мине көтәсезме? Мин хәзер сезнең янга төшәчәкмен. Менә егет-кызларым янына төшеп тә җиттем. Сәламнәр. Бишне бирәбез. Ничек кәефләрегез, шәпме? Әйдәгез сезнең белән танышып китик әле. Сезнең командагызның исеме ничек? Татар сандугачлары. Татар сандугачлары бик матур исем. Көндәш команданың исеме ничек икән? Лошыннар. Лошыннар? Ни өчен лошыннар? Чөнки без көчле һәм әйбәт күрәбез. Беренче тапкыр ишетәм шундый матур исемне. Сез ни өчен Татар сандугачы дип үзегезне атадыгыз? Чөнки без әйбәт татар теле беләбез. Һәм без матур сайрашабыз бер-беребез белән. Матур сайрашасыз, матур татарча, матур дип сөйләшәсез. Ох, миңа инде бүген командаларның исемнәрен ишетүдән инде әлеге уен ошаячак ахрысы дип уйлаган фикер. Дусларым, сез көрәш турында ишеткәнегез бармы? Көрәш ул нәрсә? Ул спорт төре. Ул спорт төре. Тагын нәрсә ул көрәш? Татар ярышы. Татар ярышы тагын нәрсә ул? Ни нәрсә ул көрәш? Иң мөһим уены. Сабан туйда татарларыбызның иң мөһим уены. Тагын нәрсә ул көрәш? Анырга көч кирәк. Аның көрәшер өчен бик көч кирәк. Ә менә көрәштә нишләр ул? Анда көрәшәләр. Анда көрәшәләр әйе. Әллә кем күрсәтә, ничек көрәшкәннәрен безгә? Күрсәтәсезләр? Әйдәгез әле безгә. Без һәм аударырга кирәк. Менә шул тотасыз да шулай дип аударасыз инде. Шуна инде җиңүчене билгеләр, шулай бит. Аңлашылды. Уенны башлыйбызмы? Әйе. Алайса тагын бер генә сорау бирәм дә башлыйбыз. Көрәшер өчен нәрсә кирәк? Көч кирәк. Көч кирәк. Көч кирәк. Кирәк. Җаваплар. Нәрсәләр кирәк? Әйдә, берсенә санап кит инде. Көч кирәк, батыр кирәк, сөлге кирәк. Нәрсәләр тагын кирәк? Аякта басып торыр өчен көч кирәк. Аякта да басып торырга егылмас өчен тагын нәрсәләр кирәк көрәшер өчен? Белергә кирәк. Көрәшә белергә кирәк. Бик дөрес. Дөрес җавапларны ишеттем. Димәк инде уенны башлап җибәрсәк тә була. Сез әзерме? Без әзер, киттек. Мин Гыйльмутдинова Лиана. Миңа 11 яшь. Мин бик яратам спорт. Мин йөзәргә яратам. Мин Гыйләҗев Йосыф. Миңа 11 яшь. Мин 5нче Б сыйныф укучысы. Мин беркайчан да борчылмыйм, төрле спорт төрләрен хуплыйм, әмма мин үзем көрәш белән шөгыльләнәм. Мин Идрисов Адель. Миңа 11 яшь. Мин бик спорт яратам һәм мин каратэ белән шөгыльләнәм. Минем исемем Гайнуддинов Руслан. Миңа 12 яшь. Мин спорт шөгыльләргә яратам. Мин футбол һәм чаңгыда йөргә яратам. Минем исемем Ибраһимов Ильяс. Миңа 14 яшь. Мин футбол белән шөгыльләнәм. Мин Галиева Таңсылу. Миңа 14 яшь. Мин бик каты җырларга яратам һәм спортны яратам. Менә шулай җитез генә безнең беренче турыбызга йөгереп тә килеп җиттек. Сез әзер идегез, әйме? Башлыйбыз дигәндә, әйме, шулай бит. Ә менә башлар өчен тагын бер кирәк. Беләсезме нәрсә? Катнашучы кирәк. Сезнең команданың бер кешене сайлап алырга кирәк. Әйдәгез, сөйләшеп алыгыз, кем катнашачак икән беренче турда. Булдымы, әзермесез? Кемне сайладыгыз? Русланны. Сайладык. Ни өчен? Чөнки ул батыр Һәм көчле. һәм белемле. Не уңган булган малай дип аны сайладыгыз инде, әйме? Аңлашылды. Сезнең команда кем? Риязны. Рияз. Ни сине сайладылар икән? Белмим, чөнки мин озын буйлы, көчле. Көчле дип уйладылар инде. Менә сез күргәнегезчә, безнең алдыбызда хәзер 6 рәсем. Үзегезгә берсен сайлап алыгыз әле. Мондаларны саныйк. Димәк, инде буларын алып куйсам да булаларны читкәрәк, алар безгә кирәк булмаячак. Сезгә хәзер рәсемнәрне истә калырга кирәк булачак. Сез хәзер безнең аяк киемнәрне саласыз, безнең матыбызга керәсез. Менә бу рәсемнәрне менә монда куясыз.
Күрәсез, менә теге якта безнең матның икенче ягында рәсем кисәкләре бар. Сез барасыз, бер кисәкне аласыз, монда алып киләсез. Алар сезнең менә шушы рәсемдәге кисәкләр булачак. Шулай торып сезгә рәсемне җыеп бетергә кирәк булачак. Барысы әйтеп китәм, сезнең 5 кисәк булачак. Уен ничек? Әзерме уйнарга? Җиңелгә ошаган уеныбыз. Әйе. Җиңелгә ошаган. Бик ошаган, ләкин алай түгел, чөнки мин сезгә уенның бер кагыйдәсен әйтергә оныттым, яки инде әйтмичә калдым. Сезгә хәзер аяк киемнәрне салып керергә һәм суалчан кебек кенә әкрен генә ятып теге якка барырга кирәк булачак. Хәзер җиңелгә ошаганмы соң? Юкмы? Әйдәгез, аяк киемнәрегезне салыгыз һәм безнең мәйданыбызга керегез. Рәсемнәрне әйләндереп куегыз. Аңлагансыздыр, җиңүчене ничек билгелибез? Кем инде безнең беренче булып рәсемне җыеп бетерәчәк, шул җиңүче дип табылачак. Әзерме, егетләр? 3, 2, 1, киттек! Егетләребез нәрсә сөйләшәләр икән анда, көлешәләр үзләре. Арып беткәннәр ахрысы. Ничек уйлыйсыз, кем җиңәчәк икән? Руслан җиңәчәк. Сез ничек уйлыйсыз, кем җиңәчәк икән? Рияз җиңәчәк. Нишләп сорап тордым инде, алар барыбыз командасын сайлар бит инде, шулай бит. Рияз әйде. Әйтерсең, хәзер үзләре мәйданга кереп китәчәкләр дә һәм үзләре алып киләчәкләр. Рияз әйде. Рияз әйде. Рияз. Аха, карагыз әле. Яңа ысул уйлап таптылар үзләренә. Кем җиңәр икән? Кем шулай торып, безнең хөрмәтле караучыларыбыз, үзегез күргәнсездер, кем безнең җиңде? Руслан. Татар сандыгычлары. Дөрес, татар сандыгычлары безнең әлеге турда җиңүче дип табылды. Сәлам, кил монда яныбызга. Иң башта бит иң беренче булып киткән идең. Нишләп арттан килдең син? Икенче кругта арасың тиз. Авырак булдың дәйме? Ләкин менә безнең яңа төрле ысул уйлап таптылар. Ничек итеп тиз итеп килергә, ничек башыңа килде ул синең? Аяк авыртырга башлаган, шуңа мин когда поворачиваем, шуңа мин начал катиться, потому что авырта. Алай җиңелрәк булды. Бер җирегез авыртмадымы? Хәлләре бар, бер җирдә авыртмаган, димәк инде икенче турны башлыйбыз. Киттек, алга! Менә шулай бик җитез генә икенче турга йөгереп тә килеп җиттек. Укучылар, сез беләсезме, без хәзер сезнең белән нинди бинада йөгерәбез? 2011 елда әлеге Акбарс көрәш сараенда көрәш буенча дөнья чемпионаты узган. Ул безнең 5 төрле авырлыкта булган. Нинди авырлыклар дип уйлыйсыз? Нинди авырлыкта көч ташканнар икән безнең көрәшчеләребез? Яки 60 килограмм. 60 килограмм тагын ничә дип уйлыйсыз? 80 килограмм. 80 килограмм тагын. 100 килограмм дип тагын инде. 75. Бик кызык икән. Әйдәгез, мин сезгә хәзер дөрес җавабын да әйтеп китәм. Безнең 2011 елда 5 төрле авырлыкта дип әйттем. Ул безнең 65, 75, 85 һәм инде 100 килограммнан артыграк авырлыкларда безнең көрәшкән булганнар. Аңлагансыздыр, безнең әлеге икенче турыбыз әз генә авырлык белән бәйле булачак. Шуңа күрә әйдәгез, командагыздан бер кешене сайлап алыгыз катнашыр өчен. Кемне сайладыгыз? Без команда Йосыфны, ничек Йосыфны? Чөнки ул тиз, кечкенә һәм җиңел. Кечкенә һәм җиңел дип буладыгыз.
Ә сез кемне сайладыгыз? Лианны? Ни өчен Лианны? Ул кечкенә буйлы һәм тиз. Кечкенә булу һәм тиз. Кемнең башысы килә беренче бу? Аларныңмы? Алар башласын дип бу. Алайса мин аларның алар буенча, аларның мәсьәләсендә уенның кагыйдәләрен аңлатып китәм. Барыгыз да уйлаган идегез, менә хәзер безне Юсуф йөгерешәк дип, шулай кичкенә дип. Ләкин алай түгел, безне аңа ярдәм итәчәк башка команданың кешеләре дә. Сез безнең кулларыгызны менә шулай иттереп, крестик рәвешендә, менә шуны дип тотыгыз әле. Әйе, менә шундый рәвештә сез алынырга тиеш булачаксыз. Ә син, Юсуф, инде безнең падишаһ кебек аларга утырып, безнең әнә теге кегенне йөгереп барырга тиеш буласыз. Әйләнеп киләсез. Монда киләсез һәм төшәсең, тупка тибәсең безнең капкаларга. Син капкага 3 тапкыр эләгергә тиешсең. Әгәр дә синең тубың карыйга чыгып очып китә икән, димәк инде синең хәзер ярдәмчеләрең сине тагын бер тапкыр әйләндереп алып килергә тиеш булачак. Аңлашылдымы? Әгәр дә инде 3 тапкыр да тиясең икән, афәрин, мин синең вакытыңны туктатам шул вакытта һәм инде көндәш команданың вакыты белән чагыштырам. Аңлашылдымы? Сез әйдәгез, алыгыз аны, Юсуфыбызны, безнең патшабызны. Әзермесез? Әзер. 3, 2, 1 киттек, вакытны куштым. Яңадан кірмәді. Тизрәк тупны алып кел, чөнки синең вакытың бара. Болды, бер тапкыр булды. Әйдә тизрәк, сиңа 3 тапкыр кертергә кирәк. Юсуфка көлке, аңа рәхәт, нишләп инде, әлбәттә, ул бит инде сезнең өстә утырып кына йөри. Әйдәгез, әзерләнегез аңлап китергә. Сез дә шулай булачаксызмы? Юк. Юкмы? Вакытны карап алыйм әле. Вакыт безнең 3 минут 54 секунд. Юсуф, тагын берне генә кертәсең калды, әйдә. Җыел. Һәм афәрин, вакытны туктатам. Юсуф, ничек хәлләр синең? Ардым, җыгылдым. Арны? Җыгылгач кулым авыртты. Кулың авыртты, бик авырттымы? Кай күрсәт әле. Өф дип куйым әле. Беләсеңме синең вакытың ничә? Ничә дип уйлыйсың? Бер 2 минут бардыр инде. 2 минут. Менә 2 минутны 2гә тапкырласаң, килеп чыга. Әйе, синең вакытың 4 минутта 5 секунд. Сезнең кәйфләр ничек? Безне бик ардырды һәм хәзер результатка карагач бик кәйфләр шәп түгел. Кәйфләр изгә төште инде нәтиҗә вакытны күргәннән соң. Ә көндәш команда көлеп тордылар инде. Юк, без алай эшләмәячәк, без безнеке җиңелрәк булачак, безнеке моторрак, тизрәк булачак диделәр. Карыйбызмы аларны? Әйдәгез карыйбыз. Әйдәгез карыйк әле, әйдәгез. Урынга басыгыз. Сез әзерме? Әйе. Әзер булсагыз вакытны кушам, киттек. Онытмыйбыз, кагыйдәләр буенча сез барысы 3 тапкыр тупны капкага кертергә тиешсез. Тубыбыз нишләптер читкә китә баш, әллә инде Юсуф тегендә әкрен генә туп читкә китте дип әйтеп тора. Белмим, ничектер анда. Ничек? Заклинание Бер кашан да эләкмә, җиңәсе килә инде сезнең, шулаймы? Әлеге вакыт безнең 1 минутта 36 секунд кына. Һәм вакытны туктатам. Ох, афәриннәр, карагыз әле, сездән игрәнеп торгандан әллә нәрсә белмим, ләкин аларның вакыты 1 минутта 44 секунд. Димәк, кем безнең җиңгән әлеге турда? Лошыннар, әйе.
1-1 исәп белән без 3нче турга күчәбез. 3нче турда кайсы команда җиңәр икән? Бик тиздән белербез. Киттек. Уф, арып беттек инде менә шулай 3нче турга килеп җиткәнче, шулаймы? Арыдыгызмы? Әле инде арымадыгызмы? Юк. Юкмы әле? Унисы киләме? Көчегез калган дип уйлыйм, чөнки безнең 3нче турыбыз бик кызыкка охшаган. Безнең Таңсылу белән Әдел алдагы турларда катнашмады. Әйдәгез минем янга. Кирегез әле менә шу әйләнә эшенә аңлагансыздыр. Без хәзер сезнең белән шу әйләнә эшендә уйнаячакбыз. Кемнең беренче башлыйсы килә? Әдел? Гадәттә кызларга юл бирәләр дә, әмма ләкин безнең Әдел мин әле уйнап күрсәтим әле Таңсылуга дип әйтте. Шулаймы? Шулай дип әйттеңме? Нәкъ шулай әйттең инде. Килешә. Килешә. Без хәзер синең күзләреңне бәйләячәкбез. Ул вакытта безнең Таңсылу чыгып тора безнең кышкырыйга, ә сез безнең мәйданга керәсез. Мин вакытны кушам, син күзләрең йомылган килеш, аларны тотырга тиешсең. Әгәр дә алар әйләнәдән чыгып китә икән, яки мин күрәм, яки сез күрәсез, без аларны читкә алып куябыз. Синең максатың әз генә вакыт эчендә аларны тиз генә тотып алырга тиешсең. Ә сез үз чиратыгызда әйтә аласыз Әдәлгә, уңга, сулга, артка, шундый әйтәсез, ярыймы? 1 2 3 киттек, вакытны куштым. Син чыгып киттең, юк, син башка кешене тотмакчы буласың. Син безнең кырыйга ук чыктың, син алып куябыз. Юк, дәвам ит әле, син тагын бер кешене тотасың калды. Карыйбыз, улсыз. Булды, вакытны туктаттым. Безнең Йосыф, без әкренрәк катнашачакбыз, вакытны сузачакбыз. Син безнең 21 секундта аларны тоттың. Әфәрин, шулай бит. Таңсылу, син дә шулай итә аласыңмы? Мин тырышырмын. Тырышырсың, әйдә без карыйбыз хәзер Таңсылуны. Таңсылу әзер, катнашучылар әзер, димәк башласак та була. 3-2-1 киттек. Кызыл сызыкны карыйбыз. Тиде. Чык безнең. Безнең тагын бер кеше калды әле Таңсылу. Орта синең. Алга бар. Артка. Сулга, артка. Чыгып, юк, чыгып бетмәде шул. Сызыкка гына басты безнең кызыл сызыкка. Вакытны туктатты. Вачыннар, сезнең вакытыгыз Әдәл әйтәме? Вакытың ничә иде? Ничә секундта тоттың син аларны? 21 секундта. 21 секундта. Сез безнең Татарстан дугачлары ничә секундта тоттык дип уйлыйсыз? Без дә шул тирәдә тоттык дип уйлыйбыз. Дә шул тирәдә, әйе, дөрес, якын. Әзгенә сезнең вакытыгыз 26 секунд. Шулай итеп безнең берничә секундка гына җитезрәк булып, безнең Лачын командасы җиңде. Менә шулай итеп сөенәләр. Ә менә 4нче турның ахырында кайсы команда сөенер икән? Бик тиздән белербез. Әзерме 4нче турга? Әзер, киттек. Тагын бер тур һәм бетәчәк. Шулаймы? Шулай дип барасызмы? Минем күбәккә кереп, юкмы? Без хәзер сезнең белән эстафетада ярышачакбыз. Кайсы команда беренче булып башлый? Алар. Димәк, шушы алар дигән сүзне ишеткәннән соң, мин инде шулай тиз генә санамышларны әйтә дә башлыймын. Әкем, бәке, кыек, сәке, майлы, ботка, эремчек. Син калып тор. Энем, чык. Карагыз, безнең хәзер булачак эстафета. Күргәнегез бармы шундый юлны? Тапшыруларда күргән бар инде сезнең. Димәк, аңлатмасам да була сезгә кагыйдәләрне, ләкин инде аңлатып китәргә кирәк дип уйлыйм. Мин сезгә аны аңлатмыйм, инде күрсәтәм. Ярыймы? Сезгә мастер-класс күрсәттем. Безнең татар сандугачлары әзер, мин әзер, сез әзерме? Сез әзер булсагыз башлыйбыз. 3-2-1 киттек. Бер, 2, 3, 4, 5 булды. 1, 2, 3, 4, 5 булды. Алда йөгер.
Yusuf'ның яраткан тубы, ләкин ул бу юлы безнең беренче тапкырдан ук кирде. 1, 2, 3, 4, 5. Булды. Алдардың 1, 2, 3, 4, 5. Шулай иттереп 5-не булды. Әфәрин тупны куябыз. Вакытны туктаттым. Сезнең вакытыгыз 1 минутта 54 секунд. Хәзер менә көндәш команданы карыйк әле. Әзерме уйнарга? Әзер булсаң? 3, 2, 1 киттек. Вакытны куштым. Әкрен дип мин да орттан әкрен генә. Тупны алабыз һәм йөгерәбез. 5-не бирдек, вакыт бара, тиз-тизрәк. Киттек. Лилия, син берсен узмагансың диләр кегелне. Берсен тиз генә узырга кирәк. Кегелне узмагансың. Тубың белән кире әйдә тиз генә уз аны. Bir, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. İki, üç, dört, beş. Tupni oldi bizning yanga kir. Tupni yo'qoldi bizning loşinimiz. Ham vaqtni to'xtatam. Vaqtni bilasiz keladimi? Sizning vaqtni bilasiz keladimi? Bilasiz kelsa, bek tezdan aytiraman, ketdik. Demak, vaqtni aytsam da bo'laydi, deymi? Olishsa meni yudatib o'tirdilar. Aytigiz vaqtni. Aytmaydi, shulaymi? Balki aytib turmasqa? Әйтергә. Сезнең вакытыгыз 2 минутта 11 секунд. Көндәш команданыкы 1 минутта 54 секунд иде. Димәк, безнең кайсы команда җиңде? Татар сандугачлары менә шундый сайрап та куйдылар. Инде безнең уеныбызга гомуми нәтиҗә ясасак, безнең алар башта җиңделәр, аннары җиңделәр һәм яңадан җиңделәр. Аңлагансыздыр инде, безнең әлеге уеныбызда бүген дуслык җиңде. Исәп 2-2. Әфәрин командалар, котлыйм сезне. Менә шулай итер. Бүген сезнең белән мин Фирүзә һәм 151-нче мәктәпнең укучылары булды. Ва без сезнең белән саубулашабыз. Шаянтылы кара, булырсың син, шәп бала!